Шәһәребез уртасында урнашкан Виз заводының мәдәни йортында бүген үзенчәлекле чара. Татар киленнәрен барлау, сынау йөзеннән оештырылган гүзәл килен исем астында бәйге уза. Өлкәбездә беренчеләй башкарыла әлеге бәйге ничек, кемнәр тарафыннан башланып киткән икән әлеге чара? Әйдәгез, бәйгене оештыручыларның үзләренә сүз бирик. Бу идея бик ирмәк килеп чыкты минем башымда. Шуннан соң мин бу елны академияны бетерәм һәм дипломны эш кебек эшләргә уйладым. Проект яздым һәм Азак Яшен дигән организациягә, татар кызларының шундый организация бар безнең городта. Шунда обращаться иттем. Алар килештерделәр минең идеяны. Арта башланды, әзерләнделәр. 30 заявка булды, 6 катнашучылар була. Участниклар белән авыррак булды, чөнки кайсы берсенең килеп сыкмый башлады, сыгып киттеләр, кайсы берсе килде яңалар. Шундый гына зирак булып алды, болай бөтен нәрсә әйбәт. Сәхнә артында зур дулкынлану кичергән киенчәкләрне дуслары, туганнары, шулай ук тормыш иптәшләре, хәтта бер сылуның кызы да көч биреп, җиңүгә дәртләндереп тора. Әйтергә кирәк, яныңда ышанычлы, ныклы терәк булганда гына зур югарылыкка омтыласың, авыр сынауларны да җиңеп чыгасың. Авыл нечкәлекләрне һәммәбез аңлый. Я очень желаю ей победить, буду очень за нее болеть. Пришел со своими друзьями и надеюсь, она победит. Бәйгедә катнашкан кызларның күбесе чыгышы белән авылдан. Шәһәргә килеп, алар белем алып, һөнәр үзләштереп, инде кияүгә чыгып, түгәрәк гаилә булып яшиләр. Әмма бүген биредә әти-әниләре, якыннары кызларның чыгышларын хуплап, дәртләндереп торалар. Гомумән, әниләр тырыша, кызын җәмгыятьтә югалып калмаска, тормыш сукмагын узганда тырыш булырга. Тормышны кору җиңел түгел. Нинди генә эшне кеше башласа, тырышырга кирәк. Тырышлык кешене хоть кайда да булыша, кайда да ымтылыгы тормышка ирешә. Кызыбыз кияүгә чыкты, бәлки тракторда. Без шулай уйлыйбыз, яшьләр икенче төрле итеп уйлыйлар. Кияүбез бик әйбәт кеше, кодагыйлар, әйбәт кешеләр. Шуңа күрә аның тормышы яңа гаиләдә бигрәк бәхетле. Күз тимәсен, матур итеп яшиләр, бер-берсен тыңлыйлар. Кызлар бәйге алдыннан сәхнәдә үзләрен ничек тотарга, сөйләшергә, хәтта милли биргә дә өйрәнделәр. Алар белән профессионал биюче хәзерләнде. Бит тормышта барда кирәк, бигрәк тә үз көчеңә ышану. Первоначально, когда мне вообще сказали о том, что предложили участвовать, я сомневалась. А затем, когда уже мы начали посещать все эти мероприятия, все это движение, эти вот переживания, радость, знакомство с девушками, это вообще очень классно просто. Конкурсның алдыннан мин белмәдем ничек күчерергә 3 почмак. Хәзер конкурста ия кайтып, иремә пешерергә, тәмле итеп ашатырга телим. Әйе, бәйге барышында кызлар ашырга пешерү серләрен дә бик теләп өйрәнделәр. Алдан кызларның тракларына барып, табынга, ягъни жюри алдына кемнең нәрсә әзерлесе алдан билгеле булу сәбәпле, милли ризыклар пешереп, үз осталыкларын тагын бер кат тамашачы алдында исбатладылар. Жюри әгъзалары да кызлар тәкъдим иткән ризыкларны тәмләп, карап чыкканнан соң, югары бәяләп, мәхәббәтнең бер чаткысы ашказаны аша үткәнен һәм татар киленнәренең югалып калмаячагын бәян иттеләр. Кызларда бар яктан булдыра торганнары шул, уңган, эшчән һәм сабырлар. Гаилә тормышы бик авыр. Синеңдә бик шәп ответственность ята, улларны үстерергә. Әйбәт итеп, шулай ук мин әти үстергән кебек. Иң авыры инде бер-беребезнең характерларга өйрәнеп китеп булгандыр инде. Иң рәхәте минем ирем мине бик нык ярата, мин аны бик яратам, ул бик рәхәт безнең бергә яраткан эшләребез бар, без яратабыз походларга йөрергә, кышларын чаңгыда йөрергә, ул бик яхшы дип уйлыйм. Әлбәттә шулай.
аңлашып, килешеп башкарган эшләр генә нәтиҗәле була, ә гаилә ул сыйфатларның барысын да үз эченә ала. Һәр башланган эшнең азагы була дигәндәй, бәйгенең җиңүчеләре дә табылды. Һәм кызлар номинациягә бүленеп югары бәяләнделәр. Ашсу устасы, яхшы биюче, кул остасы, иҗади шәхес, интеллектуаль, акыллы килен. Иң югары бәя бүгенге бәйгенең исеме үк әйтеп тора, Гүзәл килен дигән исемне яулап Зөлфия калды. Мин авыл кызы, Ажыгул якларынан мин. Безнең Ажыгул халкы бик сәләтле кешеләр. Мин дә сынатмаска тырыштым инде бу конкурста катнашканда. Мондай Гүзәл килен кебек конкурста минем катнашуым беренчеләй. Әмма район олимпиадасы по татарскому, татар теленнән минем беренче урын алган идем укыган вакытларымда. Өлкә буенча икенче урын алганым булды. Ә бүгенге чарада үзең ничек хис иттең? Авыр булдымы катнашуы? Авыр булды дип уйлыйм, чөнки миңа минем гаиләм булышты. Минем ирем булышты бик шәп. Иремнең әнисе, әти һәм калган минем якыннарым. Милли ризыкларын пешерүләре миңа эләкте. Шәк-шәк пешерү. Аны бик матур итеп эшләргә кирәк иде, вак-вак кына итеп. Тәмле итеп эшләргә кирәк иде. Мин аны матур итеп эшләп, бизәкләп бирдем. Формасын китердем не горкой, бөтенесе эшләгән кебек итеп, пирамида формасында эшләргә булдым. Берсенәнекендә дә ошамасын дип. Кызлар белән үзара көнләшүләр булмадымы? Көнләшүләр булмады. Кызлар бик әйбәт иде. Безнең арабызда без бик сдружиться иттек, бергә бөтен конкурсларда катнашып, радовались, переживали, бөтен нимәне бергә эшләдек. Яшь киленнәргә кирәк мондый конкурсларда катнашырга, чөнки алар үзләренең туган якларын күрсәтергә диешләр, гаиләләрен представительгә кирәк аларга. Иринең әниенең алдында уңган килен булып үзен күрсәтергә кирәк. Курыкмасыннар, катнашсыннар. Бу бик әйбәт конкурс. Рәхмәт бөтен организаторларга мондай конкурс оештырган өчен.